Hayırlı kеш, эфирде яңалыклар, студияда мен Римма Абзалова бүгінгі шығарылышты. Сәнгать мәктәбе яңа күлмәк киде, ремонтланған мәктәптән безнең репортаж. Көннәр жылыту иминлекне кокшатырга мөмкин. Кар төшүдән зыян күрмәс өчен нишләргә? Балык тотуның да сыры бар. Балыкчылар бәйгесе журналистлар күзлегеннән. Хәзер әле һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Һәр фасылның үз мәшәкате. Кышын кар бураннар эш ясый, көннәр җылытуда проблема тудырырга сәләтле икән. Ник дигәндә түбәдән кар төшү иминлек ягыннан куркыныч тудыра. Шул хакта Лилия Шәймиева репортажында. Кояш торган сайын яктырак елмая, бу түбәләргә карап йөрер вакыт җитә дигән сүз. Бу көннәрдә кышын яуган мул кар җиргә шуып төшә дә башлады. Күпләр куркынычсызлык чараларын вакытында күрүне хуп күрә. Бу атнада оешма предприятиеләре махсус бригадалар чакыртып, бинаның түбәсен кардан чистарттырдылар. Күреп торасыз, бүгенге көндә безнең көннәр җылытты. Түбәләрдән карлар төшә башлады. Шуңа күрә һәрбер хуҗалыктагы кешеләргә әйтәсем килә, түбәләрдән карларны алып атуларын, төшерүләрен. Бу мәсьәлә буенча инде хәзер безнең оешма предприятиеләргә тоже җиткерелде. Шуңа күрә күреп торасыз, һәрбер ниләрдән, түбәләрдән әкрен генә безнең карлар төшерү эше оештырылды. Түбәләрдәге кар турында барлык оешма предприятиеләрдә уйларга тиеш. Алай гына да түгел, шоферлар да машиналарын тиешле-тиешсез урынга куймасыннар иде. Махсус парковка булмаган урыннарга автомобильләрен куйган шактый шоферларның машина түбәсенә кар төшеп техникаларына зыян килде. Бүгінгі көндә инде көннәребез җылытып җибәрде. Түбәләребездә әле карлар төшеп бетмәде һаманда. Шуңа инде үзебез һәрберебездә үй түбәләреннән, сарай түбәләреннән карларны әкрен генә төшерсәк, үзебезнең куркыныч кагыйдәләрен үтәп, үзебезнең шәхси трактор белән, үзебезнең шәхси машина белән кар түгәбез. Монда ниләр предприятиеләр эндәшә инде кар түгәргә киләбез, сөенеп моторлыйбыз мөстимне. Кисәтү тасмалары сузылган урыннардан да ераграк йөрегез. Бу иң беренче чиратта сезнең үзегезнең иминлек өчен кирәк. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Авыл җирлекләрендә халык җыеннары бара. Җыеннарда халык үзен борчыган сорауларга җавап ала, проблемаларны уртага салып сөйләшә. Олы Чакмак һәм Симәк авылларында узган җыеннардан Мөнира Арсланова репортажы. Симәк авыл җирлегенең 5 авылында эш яшендәге 238 кешенең 59-ы читтә, 41 август Мөслим агрофирмасында эшли. Үзара салым акчасына һәр авылда булган проблемалар хәл ителә, ди авыл җирлеге башлыгы Рифат Садретдинов. Сыерлар саны кимегән, 32 ихатада кәҗә асрауга күчкәннәр, ат асраучы берәү генә. Сыер саны кимүен авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы субсидиялары да туктата алмый. Сәбәбе халык олыгая, сөт бәясе түбән. Август Мөслим агрофирмасы Симәк җирлегенең 4200 гектар майданында шул исәптән 334 пайчының кишәрлегендә дә эш алып бара. Чараларда финанс ярдәме күрсәтә. 3 крестьян фермер хуҗалыгы кошчылык, берничә шәхси хуҗалык сөтчелек белән шөгыльләнә. Симәктә республика программасы нигезендә сәүдә үзәге төзелгән. Калган авылларга сәүдә хезмәтен автолавка, почта элемтәсе бүлеге күрсәтә. Быел симәклеләр үзара салым акчасын 700 сумнан җыячак. Авыл яши, авыл хәрәкәтләнә дигән фикер инде менә. Шуңа күрә мондай социаль объектларыбыз булсын, алар эшләп торсын. Чөнки инде үзебезгә дә кирәк, хәрәкәт тә кирәк. Халыкның күпчелеге хәтта менә почта бүлеге эчәсенә килеп инде онлайн түләргә мөмкинлеге булган чакта да инде почта бүлегенә килеп, шунда җыелып, сөйләшеп, үзләренең түләүләрен башкарып кайтып китәләр. Бу да инде зур шатлык. Бер авылдан гына торган Олы Чакмак җирлегендә 473 кеше исәпләнә. Эшләүчеләрнең күпчелеге авылда яшәп, йөреп эшлиләр. Бу яшьләрнең авылда калуына этәргеч ясый дигән фикердә авыл башлыгы Илнур Габидуллин. Яшьләрнең авылдан китүе, әлбәттә, шәһәрдә эш бар, сүздә юк, Мөслимдә дә эш бар. Күчеп китмичә, ялгыз әти-әниләрне балалар үзләре карасын дия, соцработниклар түгел. Яшь үзенчәлекләре таблицасына күз салсак, аңлашыла, тиздән пенсионерларыбыз эш яшендәге кешеләрне куып җитәчәк. Ләкин шулай да авылыбызда прописка буенча санасак, 6 бала тууы куандыра. Гомумән алганда авылыбызның район үзәгенә якын булуы, яшь һәм эш яшендәгеләрне күчеп китеп түгел, авылда яшәп, йөреп эшләү мөмкинлеге бирә. Бу үз чиратында яшьләрнең күпме булса да авылда калуына этәргеч ясый.
Милек салымы 268%-га үтелгән, чөнки ташландык колхоз фермаларына хуҗа табылган. Торакны файдалануга тапшыру буенча җирлек район күләмендә түбәнгә тәгәрәгән. Савым сыерлары кимүдә рейтингта түбәнгә төшүгә сәбәп. Крестьян фермер хуҗалыкларында терлек саны арту күзәтелә. Төзелеш калдыкларына урын булуга карамастан чүпләрен тиреслеккә түгүчеләр бар ди авыл башлыгы. Үзара салым акчасын бөтен кирәк-яракка җиткереп булмый. Форсаттан файдаланып җирлек башлыгы район җитәкчелегеннән 1,5 километр юлны төзекләндерүдә ярдәм сорады. Отчет җыелышларында район совет аппараты җитәкчесе Ринат Гарипов, Эчке эшләр бүлеге, авыл хуҗалыгы тармагы, пенсия бүлеге вәкилләре катнашты. Мөнирә Арысланова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Әмәкәй һәм Иске Карамалы авыл җирлекләрендә халык алдында хисап тотты. Ике җирлектә дә җыеннар тыныч узуы белән аерылып торды. Әмәкәй авыл җирлегенә керүче ике авылда 214 хуҗалык исәпләнә. Авылның киләчәге өметле күренә. Мәктәп яшендә 42 бала бар. Мәктәпкәчә яшьтәгеләре 22. Эш яшендәге кешеләр 240, шуларның 114-е бүгенге көндә Әмәкәйдә, 11-е Әлмәт авылында яшәүчеләр. Бу кешеләрнең 40-ы бюджет хезмәткәрләре, 8 кеше АВОС оешмасында, 1 кеше агромастерда, 35 кеше вакыты белән һәм индустриаль җирлекләрдә хезмәт куялар. Җирлектә бер крестьян фермер хуҗалыгы, 4 гаилә фермасы, 7 кеше эшмәкәр һәм 1 үз мәшгуль бар. Авылдагы бөтен эшләр шушы үзара салым акчасына эшләнә бит инде. Мин буны хуплыйм, инде теләп бөтенсен бирәм. Башка иптәшләрне дә, башка авылдашларны да шуңа чакырам. Бик әйбәт, бик яхшы. 1600 сум тирәсе җыйдык без. Һәм авылдан юлга чыга торган юлны ремонтларга булдык инде. Һәм менә быел бик ярап тора. Бер укучы бар безнең, 1-нче класста укый торган. Автобус көн саен иртән килә. Инде башка вакытта анда бик жол булмый торган иде. Менә жолга. Һәм инде быел да җыярбыз дип торабыз. Җирлектә быел үзара салым акчасын 700 сумнан җыярга карар кылганнар. Бу акчага җәйге һәм кышкы юлларны карап тору, урам юлларын ремонтлау кебек эшләр планлаштырылган. Сабантуй урынын тимер койма белән әйләндереп алу, зират коймасының бер өлешен профнастилга алыштыру, мәчетне ремонтлау, Әлмәт авылында су скважинасын төзекләндерү, урам утларын карап тору да күздә тотыла. Иске Карамалы төзек авыл җирлеге. Иске Карамалда зират юлына гравий түшәлгән. Борһан мәчетенә тәрәзәләр куелган, үзәк мәйданга балалар мәйданчыгы урнаштырылган. Яшьләр урамында артезиан коесы ясаганнар. Кооператив урамында асфальт юлдагы чокырлар ямалган, мәктәп янында асфальт өстәкле парковка ясалган. Күбәк Яңа Карамалы авылларында урам юллары төзекләндерелгән. 2020 ел Ирак көнчыгыштан килгән коронавирус кизү шаукымы астында узды. Санитар таләпләр, төрле чикләүләр тормыш көнкүрешенең бөтен тармакларына үзенең йогынтысын кертте. Шуңа да карамастан авыл җирлегенең тулы куәтле яшәешен тәэмин итәргә тырыштык. Традицион күпләп халык җыела торган бәйрәмнәрне үткәрә алмасак та, кичектәгесез планлаштырылган эшләребезне эшләп чыктык дияргә була. Безнең җирлекләребездә инде үзара салым җыю кирәк дип табам инде мин. Моңчы безнең урамнарыбызның җирлек түгел, күбәк белән Карамалда. Бу авылларда инде без мәктәпкә йөргәндә үрдән алып беләм, анда сулар җыелып торадыр. Йөрмәле түгел, яңгыр яугач, бернинди машина белән бер пай барып булмый торган иде. Хәзерге вакытта Аллага шөкер юлларыбыз чиста. Без рәхәтләнеп, үзара салымны түләйбез. Һәм шуңа риза булып, үз җирлегебездә сөенеп яшибез. Иске Карамалда үзара салымны быел да 700 сумнан җыярга булганнар. Бу средстваларга Иске Карамалда буа ясау өчен проект эшләнәчәк, шишмә һәм коеларны төзекләндерү, су системасының Колмия елгасын кисеп үткән урынында ныгытма кору, Иске Карамалда су башнясын яңарту көтелә. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Яшелләндерү һәм төзекләндерү үзәге сезонлы эшләр башкара кебек, тик бу беренче карашка гына шулай. Җәйге чорда Мөслимне яшелләндерүче кызлар кышында тик ятмый. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Пушкин урамындагы туй агачларын саклау өчен төрле ысуллар кулланыла. Районның яшелләндерү һәм төзекләндерү унитар предприятиесе кызлары бу көннәрдә камыштан эшләнгән мата белән туй агачларын төрә башлады. 3нче ел инде каплыйбыз. Бу эшләнә кояштан саклар өчен. Теге кайбер кеше әйтә, нигә хәзер каплыйсыз дип, җылыдан капламыйбыз, кояштан саклыйбыз. Беренче елларны бик нык яндылар, менә шушы маты белән укрывать итә яба башлагачтан янмый башладылар, яшел булып чыгалар июньгә. Без аны озак тотабыз, майларда апрель азагы май башында алабыз.
Агачларны төрү каплау өчен кибетләрдә әзер материал сатылса да, кызлар шималны үзләре әзерләргә булганнар. Табигый материал ни дисәң дә ышанычлырак шул. Предприятие кызлары камышны да үзләре җыйган, үзләре үк үреп тә куйган. Камышларны ык буена барып, су кырыеннан кисеп алып кайтабыз, аларны җыябыз, аларны җыеп, өябез дә, потом без аны үрәбез. Шушы үргән камышларны шушында центрга алып килеп, шушы туйларны каплыйбыз. Туйларны ни өчен каплыйбыз? Алар потому что яз көне кояш чыккачтан саргаймаска каплыйбыз. Туй агачларын тәрбияләү шактый көч сораучы хезмәт. Мөслимебезне ямьләп утырган туй агачларына табигатыбыз да каты бәрелмәсен иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Һәр һөнәр үзенчәлекле, һөнәрнең уңай һәм тискәре якларын шушы профессияны башкаручы үзе генә беләдер. Балык тоту беренче карашка хобби гына кебек, тик балык тотып гаиләсен туендыручылар да бар. Балык тотуның да үз серләре бар диләр балыкчылар. Кояшлыкта узган балыкчылар ярышыннан Лилия Шәймиева репортажы. Мөслимебездә Алтын балык фестивале быел 3нче мәртәбә үткәрелә. Башка еллардан аермалы буларак, быел катнашучылар саны да шактый күп. Бу минутларда күпер янындагы боз өстендә 80гә якын балыкчы балык тоту белән мәшгуль. Биредә районыбызның олысы да кечесе дә көч сынашты. Боз астыннан балык тотарга яратучылар өчен көне дә матур булды. Ярыша балык тотучылар арасында тәҗрибәле балыкчылар да, өйрәнчекләр дә бар иде. 12 яшь. Мин әти белән балыкка йөрим. Балык тотарга бик яратам. Балыгыннан түгел, аның кызыгыннан йөрим инде мин. Ярышка 2 тапкыр катнаша. Оештыручыларга бик зур рәхмәт, бик күңелле. Ял итеп, күңелле итеп ял итеп кайтабыз. Фестивальне ачып, районның яшьләр белән һәм спорт бүлеге җитәкчесе Илшат Яббаров катнашучыларга уңышлар, яхшы кәеф теләде. Бу фестиваль 2019 елдан матур традиция буларак инде 3нче ел дәвам итә. Ел сайын артып бара балыкчылар, Аллага шөкер. Бу елны теге елны менә безнең максималь 49 кеше килгән, бу елны артты инде команда. 4нче елны масштабын арттырга дип уйлап торабыз инде. Балыкчылар яратып йөриләр, балык тота беләләр. Шуңа инде монда популяризацияны арттырга кирәк шул. Бу яшәргә тиеш дип уйлыйм. Әлегә бәягә инде без шушы спонсорны ел сайын спонсор итеп торабыз инде шушы уенны. Мин үзем дә балык тотарга йөрим инде, бик теге часто булмаса да. Ел сайын шулай поддержка ясыйбыз инде. Фестивальгә быел да күрше-тирә район балыкчылары да бик теләп кушылды. Һәр тоткан балыкка сөенә утыра торгач, билгеләнгән ярыш вакыты да сизелми үтеп китте. Бу бәйгегә 2нче ел катнашам. Уже 5 ел балыкка йөрим. Менә интересный кышкыны жол итеп кайтасың. Саф һава. Шул балык элексе дә элекмәсә дә йөрисең инде барыбер. Бәйрәмнәр бик күңелле үтә. 3нче елын катнашам инде. Birinci orunlarlık vardı, üçüncü, ikinci orunlarlıktı. Bultur şunda yaşay oldu indi. Şol indi. Әле менә күпме балык тотарга өлгердегез? Бunda байтак indi, уже менә башланды бер. Унлап бар инде. Ярышта иң күп балык тотучылар арасында беренче урынны Илназ Әхмәдуллин алды. Икенче урында Әлфис Садретдинов, 3тә Данир Гыйльфанов. Беренче балыкны Илнар Сәйитгалиев эләктерде. Елда birinci balık tutu bәхете миңа елмая инде. Теге елны инде мин иң беренче балык тоткан идем. Иң күп балык һәм иң ире балык тоткан идем. Бу елны менә әле беренче балыкны тоттым әле. Шул. Мин инде бәләкәй чактан бирле балыкка йөрим. Балык туны яратам. Көтүп алабыз. Суббота воскресенье балыкка барырга. Ярышлар бик матур үтте. Монда бүтән әйбердә булды. Оештыручылар, телевидение, барыбызда катнаштык, бик күңелле булды. Ярышлар әзерләүчеләргә дә, спонсорларга да бик зур рәхмәт. Ярышлар шушылай ел сайын булып торсын иде. Җәйгесе дә, кышкысы да. 2 яшьлек Арыслан Кәримов иң яшь балыкчы булды. Иң өлкән балыкчы 80 яшьлек Рауиз Галимҗанов. Иң зур балыкны Айнур Әйюпов, иң кечкенә балыкны Әлфис Садретдинов тотты. Бәйгенең беренче этабы төгәлләнеп, җиңүчеләргә спорт һәм мәдәни чаралар дирекциясенең грамоталары һәм игенәчеләр Эдуард Батталов, Игорь Бубеков, Марат Байырханов һәм Рүзәл Исанаевның истәлекле бүләкләре тапшырылды. Соңыннан бәйгенең иң тиз браулаучысы ачыкланды. Ул Илнар Сәйитгалиев булды. Иратлар белән бергә хатын-кызлар да балык тотуда көч сынашты. Гүзәл балыкчы статусы Лилия Аверска бирелде. Теләгән һәр кеше кайнар чәй һәм учакта пешкән ука кара бодай белән сыйлана алды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.
Соңгы елларда пенсияга чыгуны тормышның актив этабына күчү белән тиңлиләр. Бу аңлашыла да, чөнки хезмәт елларында кул җитмәгән эш шөгыльләргә вакыт күбәя. Сәламәтлекне кайгырту мөмкинлеге дә туа. Районыбызда лаеклы ялдагыларны актив тормышка тарту юнәлешендә чаралар да үткәрелеп кенә тора. Бу көннәрдә 3нче буын вәкилләрен компьютерга өйрәтү буенча курсларга шәкертләр җыю бара. Туган як музеенда район тарихын өйрәнү, китапханәдә хокук белемнәрен арттыру буенча да дәресләр башланачак. Ә инде спорт белән шөгыльләнү өлкән буынның яшәү рәвешенә әйләнеп бара. Теманың дәвамы Әлфинур Ногманова репортажында. Бу атнада лайыклы ялдагылар Кояшлы ак ял зонасына спорт чарасына җыелды. Россия Пенсионерлар союзының район бүлеге һәм ветераннар советы чакыруына кушылучылар шактый иде. Россия Пенсионерлар союзы пенсионный фонд белән бергә эшли һәм аның программасында күбрәк менә шулай сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау, спортка җәлеп итү пенсионерларны һәм төрле укулар оештыру. Абый-апалар спорт киемнәреннән барысы да диярлек чаңгы тоткан. Теләүчеләр аны прокатка да алып торды. Чарадан медицина хезмәткәрләре дә читтә калмаган. Өлкәннәр табиб киңәшендә тыңлады. Шушы коронавирус чорында да саф һавада, особенно ул яшьтәге кешеләргә сәламәтлеге рөхсәт итсә, әлбәттә монда килергә кирәк, йөрергә кирәк. Монда килеп үзләренең балаларын, оныкларын да алып килергә кирәк, аларга өйрәтергә кирәк. Җыелу сәгатен көтмичә, Ак буендагы чаңгы трассасын урап килүчеләр дә бар иде инде. Татарстан урамында яшәүче бу апаларны кышның зәмхәрир салкыннары да куркытмый икән. Карны көтеп алабыз, кар яу белән һәр көнне без чыгабыз, алай без салкын җылы дип тормыйбыз. Ирәндек, Аллага шөкер. Инде яшьләребез 70-кә таба барса да, яшьләрдән калышмыйбыз, уздырабыз да рәлди барабыз без. Бөтенегездә чыгыгыз, менә монда соңгы юк дип йөрмәгез, монда прокатта эшли. Җәй көнне һәр көн җылы көн булса, Акбуена барабыз, суырак булса, велосипед белән йөрибез, велосипед юллары да бар. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Мәктәп юлларыннан ук спортны яраткан Рафис Хабибуллинаны лаеклы ялга чыккачта бу дуслыкка хыянат итми икән. Сәламәтлек өчен саф һавада йөрүнең, спорт белән шөгыльләнүнең файдасы әйтеп бетергесез зур ди ул. Бер хәрәкәтләнмәгән җирдә калмый. Бөтен группа мускулларда хәрәкәттә була һәм бөтен яклапта үсешкә, кешенең сәламәтлеге үсешенә ярдәм итә торган спорт. Хәзер үзем белән түгел, балалар гаиләләре белән йөриләр. Почти көн сайын шушында Кояшлы акның чаңгы юлларында алар йөреп кайталар. Әкренләп инде кеше җыела, менә инде лыжны тоже шуар өчен яратырга кирәк. Любой спорт түрен әкренләп ярата башладылар, но мин уйлап торам инде, әкрен-әкрен шайтырып кеше лыжыга тартылып бетәр дип. Бигрәк тә кемнәр чыга менә кичләрен йөриләрме, көндезләрен? Бигрәк тә инде безнең көндез инде күбрәк үз лыжылар белән төшәләр. Менә кемнәр өйдә тора инде. Кеш белән эштән соң сәгать 5-тә, 6-да уже инде кешеләр эштән кайткачтан балалар белән, семья белән төшәләр. Бәйрәм вакытларында менә балалар белән, кунаклар белән күбрәк чаңгы киеп, мәчетне карап кайтарак буйларын. Пенсиягә чыккач та җәмгыятьтән аерылып калмыйча, актив тормыш алып баручылар артканнан арта бара. Андыйларны чын мәгънәсендә мәңгелек яшьлек идеясы тарафдарлары дияргә була. Эшкә йөрмәгәч, спортка күбрәк игътибар ясыйбыз. Көн сайын спорт белән шөгыльләнәбез. Менә мин тенниска яратам, җиргә иң күбе шунда йөрим. Һәм кайф булганда, табигатьнең һава торышы матур булганда, үзе тагып якын тирә мөхитне урап йөрим. Спорт комплексында теннис белән шөгыльләнәбез. Стел теннисы уйныйбыз. Әйтә мөмкин һәр көн 5-тән 7-гә хәтле рәхәтләнеп уйныйбыз, шөгыльләнәбез, сәламәт яшәү рәвеше алып барабыз. Чаңгыда шуабыз. Бик шулай матур, күңелле иттереп яшибез. Сәламәт яшәү рәвешен сайлаучылар үз сафларына башкаларны да чакыра. Һәр көнне кичке сәгать 6-да Курай паркында һәм яшьлек спорт комплексында җыелырга сүз куештылар. Скандинавча йөрүчеләр маршрутны шунда билгеләячәк. Хәер, өлкәннәрнең юнәлеше билгеле. Алар мәңгелек яшьлеккә атлый. Әлфинур Ногманова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.
Ират кулы тигән һәр нәрсәгә фәрештәләр канатын тыга диләр. Мөслимдә яшәүче Җәмил Вилданов ясаган әйберләрне күргәч, шушы әйтем искә төшә. Үз куллары белән моторлык тудыручы райондашыбыз белән Лилия Шәймиева таныштыра. Мөслимдә әллә нинди оста кешеләр бар. Шуларның берсе Мөслим авылында гомер кичерүче Җәмил абый Вилданов. Ихатадагы һәр нәрсәгә аның кулы тигән. Менә бу таганнарны да Җәмил абый үз куллары белән ясаган. Озак еллар район газ эксплуатация хезмәтендә эшләүче Җәмил абыйның куллары алтыннан диярсең. Пөхтәлек бөркелгән ишек алдында һәр нәрсәнең үз урыны бар. Балачактан килә инде бу шөгыльләр миңа инде. Анда барсы да шул әткәйдән дигәндә, әнкәйнең тәрбиясе, сабырлыгы инде әткәй инде безгә сакыллык кеше. Ул туры инде шул техника белән колхозда ниндидер нәрсәләр уйлап чыгару өстендә дигәндә эшләде инде. Аннан соң инде мин шунда эшләп йөргәч, колхозда инде уны бетергәч, армиягә барып кайтачак байтак кына шунда эшләп йөргәндә инде. Шунда техникалар да сабып мопед моторыннан, шунда анан пускачтан, шунда зит моторларыннан төрле шунда ясаштырган булды инде. Ират кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дип юкка гына әйтмиләрдер. Тимердән әйберләр ясау белән кечкенәдән шөгыльләнә райондашыбыз. Соңгы елларда Җәмил абый шәхси хуҗалыкта кулланылучы техникалар ясауга өстенлек бирә башлаган. Узган ел җир сөрү һәм җир тырмалау агрегатлары, мототехника, мини-трактор ясаган. Мотоблок чыкты бит инде инде. Ул безнең якка соңрак килде мотоблоклар. Ундан соң инде мотоблок белән генә булмый, мотоблокның шигырт парсында бакчаларны билгәчә, действительно билгәчә инде ул. Ундан соң яшь барган сәламәтлек тә бар, шунда үзем сәтә башлый. Ундан соң мәктәп тоталы бер техника шапкырга кирәк алды. Үземнең генәрне җыеп, бөтен мозгадагы дигәндәй башны уйлатып, шулай ясап карадым инде. Кулы эш белгәч, әллә нәрсәләр ясарга сәләтле Җәмил абый. Менә бу үзенчәлекле урындыкны ул машина детальләреннән җыеп куйган. Бу урындыкны мин үзем уйлап таптым. Бу җиңел машинаның пружиналары уралып йөри иде, малайлардан калган. Шул дискны кистем дә, әкрен белән дә аягым куя торган җир бар, специаль. Арка травычлар бар, ягын алып аттым. Утырасың да, шулай уйланып утырасың, тагын иртәгә нәрсә ясарга микән дип. Җәмил абый районның газ хезмәт идарәсендә авария хезмәте машинасын йөртә. Оешмада да үз кеше ул. 300 елдан артык эшләү дәверендә кемнәр генә аңа ярдәм сорап мөрәҗәгать итмәгәндер. Аның инде запчастьлар инде металлыңа барасында аласың инде. Двигатель инде ул шаллада барасың, сатылалар, алай кыйбат түгел. Үзеңә инде кирәк, мощностьта шундый табып була инде. Җәмил абый бу җәйгә яңа төр техника ясарга планлаштыра. Кирәкле деталь һәм запас частьләрне ул кибетләрдән дә сатып ала, заказ белән дә кайтарта. Шулай инде кулы эш белгәннәр таулар күчерә ала. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Алда сезне динебезгә кайтып тапшыруы көтә. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз. В жизни нас окружает много цифр. Мы с цифрами рождаемся, с цифрами растем, учимся, влюбляемся, растим детей. Иногда цифры нас огорчают, иногда заставляют сердиться, иногда приводят в отчаяние. Но есть цифры, которые приносят в каждую семью радость, мир и понимание. 8 800 2122. Детский телефон доверия. Цифры, которые могут вам помочь.
الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله محمد وأصحابه أجمعين برشا غلمنربزنا تربية قلب تروشة barabızga da özünün rahmetin bizge eriştirip duruşu Allah'a Teala isim bilen başlayız. Allah Teala her başımızga da hayırlı, bereketli günler nasip eylesin. İndi sürekli peygamberimizge Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e bizden etilgen salavatlarımız, selamlarımız bara birişsin. Elhamdülillah, indi bizning dinimiz her yaktan da hem her kimge de merhametli bulurga şakıra. Hatta Kur'an'ın en birinci suresini alsak da Allah Subhanahu ve Teala özün sıfatlı beyte Ar-Rahmanir-Rahim'di. Derslikte Allah Teala rahmetli hem rahimli. Hem Allah Rabbimiz Subhanahu ve Teala ol rahmetli özünün bütün kullarına, özünün bütün bulgan mahlukatlarına özünün rahmetini eriştirir. Hatta ul Rabbimize ibadet kılsa da, ul başka din ehli bulsa da, yaki bütün jirlikte kayğına bulmasın, kimgine bulmasın, kişi mi ul, yaki bütün mahluk mu, hayvan mı, üsimlik mi Allah Teala barasına da rahmetli. İkinci ismi ul da ise Ar-Rahim, Allah Subhanahu ve Teala'nın rahimliği baratik müminlerge, Allah'a gıybedet kılışlarga, hem bu dünyada anı tanıp, hem anarga gıybedet kılışlarga gına Allah Teala özünün rahimliği bilen cennetke kirtişek. Hemine bu isimler, hemine bu Allah Teala'nın sıfatları şulay yok Rabbimiz Allah Teala şakıra bizni de. Kim gine bulmasın, nindigine din ehli bulmasın, nindigine kişi bulmasın, biz anarga karata rahmetli bulurga, tırışırga tiyişmiz. Allah Subhanahu ve Teala bizlerini türlü kıldı. Türlü kıyafette kıldı. Hem türlü jirlikte, türlü millet ehilleri bulup bizlerini bu dünyaya barlıkka getirdi. Hem elbette ki bu Allah'ın rahmeti, hem Allah'ın özüne göre bir sınavı da, hem özüne göre bir merhametliliği de, hem gadilliği de. Kimdir bu turmuşka sağ, isen, selamet bulup barlıkka kele tuğa. Kimdir indi bu turmuşka kelgende uk anın kay bir ağzaları işlemi turgan yaki kamil bulmagan derecede, sıfatta Allah Teala anı barlıkka getire. Hem bu bir nişikte anlatmay Allah Rabbimiz bu kişini yaratmadı yaki anarga özün rahmetini eriştirmedi deyip yok. Bu Allah'ın rahmeti hem gadilligi şunarda Allah Teala onarga şuşunday sınavlar bilen sınap, onarga zor ecir savaplarga ümit itirge, nasip itirge mümkünçilik bire. Hem şunun için biz cemaat kimgine bulsak da, nindigine kıyafette bulsak da, hem nindigine sınavlar bulsa da bilik bu Allah'ın rahmeti, hem andı kişilerge karata biz rahmetli hem merhametli bulurga deyişmiz. Çünkü biz bilmeyiz özümüzün halatimizni ertege nindi buluğumuzni. Yaki vakit uzgandan soň nindi halatga düşüşümizni biz bilmeyiz. Hem şunun için en avval özümüzün halatimizge şükür etik. Hem ağır hallagi bulgan kişilerge, yaki türlü ağır halatli bulgan invalid bulsun ma ul, yaki kayber ağzaları kamil bulmagan kişilerge biz merhametimizni körsetik. Hem bağlarımızga da alarga karata merhametli bulurga, hem alarga karap gıybret alarga iretirge tırışık cemaat. Indi Allah der her birimizge de en avval onarga şükür etirgen nasip eylesin. Nindigine halatta bulayık. Nindigine rizq aşamyk, nindigine jirlikte yaşamyk, elhamdülillah biz elhaman sulibız. Biz elhaman Allah'ın rahmetin alabız, hem biz elhaman da Allah'ın rizalığına erişirge tırışabız. Hem şunun için şükürlerimizni eyttik. Nişik Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün hadisinde eyte, kim kişilerge karata şükür eyta bilmi iken, ol Allah Rabbimizga da şükürünü eyte bilmeyecek. Hem şunun için özümüzün şükürlerimizni eyttik, yakın tuğanlarımızga, en avval eti-eniyimizge, en avval bizni yakın bulgan qarindaşlarımızga rahmet sözlerini eyti başlayık. Özümüzün küngülü bizden çıktın ol kalbi bizden çıksın. Elbette ki kalpten çıkan söz, kalpten çıkan gamel, ol bir taraf bulmaz, ol ecir savapsız kalmaz. Subhanakallahumma bihamdi, neşhedü en la ilahe illa ente ve estağfiruke ve etubu
إليه